Кичке 9 ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал, хәерле кич, хәзер булачак темалар хакында кыскача. Оқтонышта балалар күпләп хастаханәгә эләккән. Гастроэнтерит дибез инде, ишәк ашказаны һәм ишәкнең ялкынсынуы. Сәбәпләре нидә? Фәризә Мәҗитова ачыкларга тырышты. Булгарда дөнья мәдәнияте киләчәге хакында. Мен кат әйтсәң дә дөрес әйтелгән бит хәрәкәт бергә хәрәкәт итәргә кирәк. Шушы юнәлештә. Булгарда ЮНЕСКОның халыкара белгечләре нәрсә хакында сөйләште? Тулырак Айзат Шаймарда. Җитештереп кенә калмыйлар, хәтта төрүп тә бирәләр. Монда 280 кеше эшли була беренче учетта. Алабуга икътисади зонасында барлыкка килгән яңа җитештерүнең сыйфатын Нияз Рахман карап кайтты. Метродан чыгасың һәм прививка сатасың. Халык бик тартыла, без була юк булыр дип уйламаган. Урамда прививка сатучы казанлылар белән Илдар Сафилин аралашып кайтты. Дөнья мәдәнияте киләчәге хакында Булгарда сөйләштеләр. Борынгы җирдә ЮНЕСКОның мәдәният-ара багланышлар форумы дәвам итә. Халыкара белгечләр Болгар тыелугында хәрабәләрнең сакланышын карады. Соңрак глобальләшү шартларында мәдәниятләрнең үзгәрүе хакында сөйләштеләр. Минтимер Шаймиев форумда нинди нәтиҗә ясады? Булгардан Айзат Шаймарданов. Болгар җирендә аларның күбесе әле беренче тапкыр, ләкин мондагы тарих һәр кемгә билгеле. Хәрабәләргә карап алар шанлы Алтын Урда тарихының эзләренә басты. Болгар буйлап экскурсияны Минтимер Шаймиев үзе үткәрә. Булгарда нәрсә эшләнгәнен зур Коръәннән алып Ак мәчеткә кадәр ЮНЕСКО белгечләре карый. Кулгали кунакханәсе ЮНЕСКО һәм Берләшкән Милләтләр Оешмасының тарихи һәйкәлләрнең һәм мәдәниятләрнең саклауда роле хакында нәкъ шушында сөйләшүләре үзенә күрә бер символик мәгънәгә ия, чөнки нәкъ шушы җирлектә тарих һәм яңарыш күзәтелә. Действительно, не на словах, а на деле являемся живыми участниками истории Болгар. Тарихи очрашу дип башлады Минтимер Шаймиев, әлеге кунакханәнең зур конференц залында беренче тапкыр утырыш үткәрелә. В этот зал вы, наши дорогие гости, и мы с вами вступили впервые и вот сели за круглый стол. Глобальләшү һәм төрле сугышлар булган шартларда дөньяның мәдәни йөзе дә үзгәрә ди түгәрәк өстәлгә җыелучылар. 21 гасырда күп төрлелекне ничек саклап калырга? Менә төп мәсьәлә шунда. Многовековой диалог и отношение к ценностям, оно влияет на продолжение цивилизации и позволяет удерживать те равнодействующие, которые оставляют эту цивилизацию с человеческим лицом, и человека оставляют человеком. Татарстан мисалы дөнья өчен үрнәк була ала ди белгечләр. Монда төрле милләтләр дустату яши. Бу уңайдан фәлсәфәче Фарах Сухейл яңа 5нче цивилизация хакында язган китабын Минтимер Шаймиевка бүләк итте. Бүгенге көндә гомуми бөтен дөнья мәдәниятның бөтен халыклар арасында нинди урын алып тора һәм алга ничек аның саклау, нинди юлларын эзләү, менә ул мәсьәләләр докладларда бик ачык чагылыш тапты. Форум инде 3нче көн дәвам итә, аннан нинди нәтиҗә көтәргә? Җыйны оештыру башында торган Минтимер Шаймиев ахырдан хис-кичерешләре белән уртаклашты. Мәдәният зур төшенчә, бик киң төшенчә, тирән төшенчә бит ул. Шуңа күрә аның менә уйлап карасан, шушы юнәлештә бергәләп танышып, шушындый матур эшләрне алып барырга кирәк. Менә тагын бер кат, или мен кат әйтсәң дә дөрес әйтелгән бит хәрәкәт бергә, хәрәкәт итәргә кирәк. Шушы юнәлештә. Форум иртәгә төгәлләнәчәк. Шунда ук Минтимер Шаймиевның ЮНЕСКОга кагылышлы чыгышлары һәм интервьюларын үз иченә алган китапны да тәкъдим итәчәкләр. Булгардан Айзат Шаймарданов, Марат Сәетгәрәев, Яңа Гасыр каналы. Барлык ил балалары өчен параллель рәвештә дәрес уздыру, төрле алымнар белән авыр темаларны җиңел генә өйрәтү. Бүген Казанда узган ЮНЕСКОның ассоциацияләшкән мәктәпләр эшчәнлегенә 65 ел тулуга багышланган конференциядә шундый тәкъдимнәр яңгырады. Башкалага 30 илдән экспертлар җыела. ЮНЕСКО мәктәпләре Татарстанда ничә һәм алар нинди эшчәнлек алып бара соң тулара калдагы материалда. Диванында махсус билге тормый, тик ул ЮНЕСКО мәктәбе санала. Казанның 9нчы белем йортында укучылар инглиз телен тирәнтен өйрәнә, табигатьне кайгырталар, экологик проектларда да еш катнашалар. Мәктәп 6 ел элек ЮНЕСКО мәктәпләре исемлегенә керә. Шуңа да балалар ЮНЕСКО бәйрәмнәрен үткәрә, уставын яттан белә.
Төрле проектларда катнашабыз да, форумларга йөрибез. Skype буенча төрле мәктәпләр белән сөйләшәбез. Мин булган бер видеоконференциядә Казахстан белән без анда күрсәттек безнең робототехника буенча достижениеларны. Хәзерге вакытта шундый 13 мәктәп бар. Алар Казан, Яшелүзән, Мамадыш шәһәрләрендә һәм Апас районында. Тагын 6-сы исемлеккә керергә чиратта тора. Мы встречаем делегации, например, вот Саха-Якутия к нам. Без делегатлар белән еш очрашабыз. Мисал өчен безгә Саха-Якутиядан еш киләләр. Балалар кунаклар белән иркен аралаша, бер-берсен дә таныйлар. Алар мондый очрашулар ярдәмендә тарих, көнкүреш белән якыннан таныша. Мәктәпләрдә нинди заманча технологияләрне уңышлы файдаланырга һәм мөгаллимнәрнең белемен ничек күтәрергә? Бүген шушы сорауларга Казанда узган конференциядә җавап эзләделәр. Мисал өчен без Кытайда уңышлы файдаланылган эш тәҗрибәсен тәкъдим итәбез. Шанхайда мөгаллим укучыларына материал аңлата. Шул ук вакытта интернеттан Санкт-Петербург укучылары шул ук яңа тема белән таныша. Зур чараның Казанда узуы очраклы түгел ди кунаклар. Без бөтенебез дөрес урында очраштык дип саныйм. Япония белән Бразилиядан соң Россия ассоциацияләшкән милли мәктәпләр шелтәре буенча алдынгылар рәтендә. Иртәгә халыкара конференциянең 2нче көне галимнәр, делегатлар Казанның Яңа Савин районы 179нчы мәктәп эшчәнлеге белән танышачак. Шулай ук тәҗрибәдә уртаклашулар дип көтелә. Руслан Сындинов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Татарстанның Болгарда дини белем бирү буенча кадрлар әзерләү тәҗрибәсе башка төбәкләргә дә файдалы булыр иде. Бу хакта Россия президенты хакимияте җитәкчесенең беренче урынбасары Сергей Кириенко белдерә. Кичә ул ЮНЕСКОның халыкара форумында катнашу өчен Татарстанга килгән иде. Ул шулай Казанның Изге Ана ширкәве төзелешен карады, Ислам академиясендә дә булды. Болгар һәм Зуя утрау шәһәрчегендәге ЮНЕСКО объектлары белән танышты. Он высоко оценил работу руководства республики. Ул республика җитәкчелегенең мәдәният-ара багланышларны оештыру буенча эшчәнлеген билгеләп үтте. Кириенко Рөстәм Миңнехановның Болгар академиясын төзү һәм Изге Ана ширкәвен торгызу хакындагы указларын искә төшерде. Минтимер Шәймиев эшчәнлегенә дә югары бәя бирде. Татарстанда хәзер җитештереп кенә калмыйлар, продукцияне төреп тә бирәләр. Бүген Алабуга махсус икътисади зонасында яңа завод ачылды. Ул сыгылмалы төрү материаллары җитештерә башлый. Алабуга Данафлекс елына 33 000 тонна товар чыгара ала. Яңа завод ачылу белән икътисади зонада өстәмә эш урыннары да барлыкка килә. Бүген Хәйр Фатиханы яңа резидентка Рөстәм Миңнеханов бирде. Тулырак Нияз Рахман. Завод запускаем. Рөстәм Миңнеханов Алабугада өр-яңа заводны эшкә җигә. Кунбагыш, туңдырма, сөт, балалар ризыклары, йорт хайваннары өчен азыкны төрү өчен материалларны шушы заводта җитештерәләр. Алабуга Данафлекс бу әлеге өлкәдә иң алга киткән предприятиеләрнең берсе. Это современнейшее производство. Эта компания занимает 15% рынка России. И сегодня уже здесь проинвестировано более 1 миллиарда 700 миллионов рублей, и эта работа будет продолжена. Толык кешенә эшли башласа, завод елына 33 000 тонна товар җитештерәчәк. Россия базарында да үз урынын табарга тиеш. Илдә төрү материалларының 25% Данафлекс өлешенә туры киләчәк. Иң мөһиме биредә 280 эш урыны ачыла. Хәзер үк инде 200 кеше эшли. Бу безнең 3нче завод группада, Алабугада бу безнең беренче завод. Монда 280 кеше эшли була беренче очракта, и без монда күләмен үстергә ниятлибез. Эшләгәндә кеше экранда күрә, бәндә дефект булса, уланы күреп монда. Технолог Ильфат Сайфетдинов заманча техника белән инде танышкан. Монда хата ясап булмый. Рәсем төшергәндә барысы да күзәтү астында. Инновационный яңа модельдә безнең бөтен линейка яңа модель станоклар. Монда операторның эше минимализирован. Чөнки аның эше игътибар белән карап кына торырга, станок аңа булыша. Монда кулланыла торган чималның 70% Татарстанда җитештерелә. Заводның беренче чираты 9 миллиард сум табышка өметләнә. Инде 2019 елда шундый җитештерү берләшмәсе Чехиядә барлыкка килергә тиеш. Димәк, безнекеләр әле Европа товарларын да төрә башлаячак. Алабугадан Нияз Рахман, Рамин Шайдуллин, Андрей Сентальцев, Яңа Гасыр каналы.
Осталык, хезмәт сөючәнлек һәм алыштыргысыз тәҗрибә яңа көймә судноларны яшьләр белән бергә өлкән буын вәкилләре дә ясый. Бүген безнең хәбәрчеләр 5000 кешелек коллективы булган Яшел Үзәннең Горький исемендәге заводында иде. Анда эшләүчеләрнең 500-гә якыны пенсия яшендә. Алар нинди шартларда эшли, бу хакта Гөлназ Сайфетдинова. Рәшидә Гайнетдинова заводта табель хисабын алып бара. Хезмәткәрләрнең эш көнен санаучы ул. 59 яшендә, 42 ел хезмәт стажы бар. Авыр шартларда эшләгәнгә пенсиясе иртәрәк җиткән, стажын өзми, башка һөнәргә генә күчкән. Күтәреп эшләмибез. Баш белән генә эшлибез инде. Безнең цехта вредный условиялар белән эшләүчеләр бар. Алар пенсиядә берничек тәген ирләр 65 яшькә хәтле ул условиядә берничек тә эшли алмыйлар. Ярдәмче эшчеләр эшләргә можетлар әле 60 яшькә, 65 яшькә хәтле дә. Мы находимся в стапельно-достроечном цехе, цех номер 18. В нашем цеху трудится 546 человек. Бу цехның башлыгы 63 яшендә. Коллективта яшьләр күп ди, яртысы 37 яшькә кадәргеләр. Пенсияга җыенучыларда булып эшләүчеләр дә бар, андыйлар 80 кеше. У нас специфика работы такая, что Заводтагы эшнең үзенчәлеге бар. Айрым категория хезмәткәрләр 55-50 яшьтән ялга китә. Алар авыр шартларда эшләүчеләр. Андылар пенсиягә чыкканнан соң эшен дәвам итә икән, гадәттә җиңелрәк эш шартларына күчә. Горький исемендәге заводта 5000 кеше эшли, состав яшәрә икән, әмма өлкән буынга да сәләтсезләр дип карамыйлар. Без хезмәткәрләргә 60 яшькә җиттең, эш урынын бушат дип әйтмибез. Әгәр кеше үз эшен җиренә җиткереп башкара икән, өстәвенә бай эш тәҗрибәсе бар, сәламәтлегең никадәр мөмкинлек бирә, шуның кадәр эшли аласың. Заводта бүген пенсия яшендәге 492 кеше эшли. Алар закондагы барлык ташламалардан файдалана. Гөлназ Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Булачак пенсионерлар өчен федераль һәм төбәк ташламаларының барысы да сакланачак. Бу хакта бүген Казан Кремлендә хәбәр иттеләр. Татарстан президент Владимир Путинның пенсиягә кагылышлы йөкләмәләрен үтәргә тулысынча әзер, социаль ярдәм өчен чыгымнар республика бюджетына булачак. Хәзер Татарстанда 800 меңгә якын кеше шундый ташламалардан файдалана. Бу җәмәгать транспортында йөргән өчен түләү, элемтә һәм коммуналь хезмәтләргә субсидияләр, шулай ук шифаханәләргә юллама алу. Бүгенге көнгә Татарстанда пенсионерлар категориясында социаль ярдәм чараларын алучылар булып 796,867 кеше тора. Республика әлеге ярдәм чараларында күрсәтүгә 6 миллиард 800 миллион сум бүлеп бирә. Татарстан Дәүләт Советының 11 депутаты яңа канун проектын тәкъдим итә. Ул халыкка адреслы социаль ярдәм күрсәтүгә кагыла. Бу хакта бүген Дәүләт Советында узган киңәшмәдә сөйләштеләр. Ул пенсия яшен арттырган очракта да ташламаларны элеккеге пенсия яшеннән бирүне күзаллый. Бу яңалык 55-не тутырган хатын-кызлар 60-ка җиткән ир-атларга кагыла. Исемлектә юлда йөрү, капиталь ремонтка түләү һәм әлбәттә башка ташламалар. Меры социальной поддержки. Адреслы социаль ярдәм дәүләт бүләкләре алучыларга, хезмәт ветераннарына, пенсиягә чыгучыларга күрсәтелә иде. Россия законы буенча ул хәзер 60-65 яшьтән генә бирелә. Без Бердәм Россия партиясе депутатлары яңа проект әзерләдек. Аның нигезендә адреслы ярдәм элеккечә калырга тиеш. Татарстанда гриппка каршы прививка ясый башладылар. Казанда аны урамда йөргәндә дә ясатырга мөмкин. Бүгеннән 5 мобиль пункт ачык. Алар метро станцияләре янында урнашкан. Әлеге чара 2нче ел рәттән оештырыла. Юл өстендә торулары юкка түгел, халык өчен уңайлы да, тиз дә диләр. Бу мөмкинлектән аларның ничек файдалануын Илдар Софиуллин күреп кайтты. Рабига ханым прививканы узган ел биредә ясаткан. Бу елда мобиль медицина пунктын күргәч үтеп китмәй. Хастаханәгә барып чират торасы юк, монда саф һава, вакыт үткәрәс түгел, табиблар үзләре юл уңаенда көтеп тора ди. Кешеләр күзәтәсен, чират юк. Ни өчендер мин авырмадым. Былтыр да, ибел да әле сәламәт килеш дәвам итәм. Казанда бүгеннән башлап 5 мобиль пункт эшләй. Алар Дубравная, Җиңү проспекты, Кәҗә бистәсе, Яшьлек авиатүзеш станцияләре янында урнашкан. Үзең белән паспорт, полис булуда җитә. Бер урында гына 2 сәгать içinde 50 кеше прививка ясаткан. Халык бик тартыла. Без була юк булыр дип уйламаган. Безнең машина килеп басуга уже чират булды. 21-20 кеше иде сразу. Бүтән кеше ясый, бүтән кешегә кирәк. Прививка ясатучылар шактый, кемдер махсус килгән, кемдер очраклы гына күреп алган. Бүген төштем базарга, карыйм, опять монда ясыйлар. Былтырларда да шунда ясаткан идем. Үз эшеңне дә эшлисең, базардан әйбереңне дә аласың, прививка да ясатасың. Прививаемся здесь всегда.
каждый прошлый год прививались. Грипп һәм ОРВИ белән ел сайын якынча 20% татарстанлы авырай. Бу нигездә балалар һәм өлкәннәр, белгечләр прививка ясатырга киңәш итә. Вакцинация на сегодняшний момент. Бу үзебезнең илдә җитештерелгән вакцина, әлбәттә, прививка ясаткач температура күтәрелергә мөмкин. Бу бер дә куркыныч түгел. Организм аны шулай кабул итә. Казанда ышанычлы рәвештә прививка ясат дигән программа 1 ай дәвамында эшләячәк. Шул вакыт içinde 580 мең кешегә прививка ясарга планлаштыралар. Мобиль медицина пунктлары көн сайын иртәнге 10-нан кичке 5-кә кадәр ялсыз эшли. Илдар Сафиуллин, Александр Вольнов, Яңа Гасыр каналы. Сез хәбәрдар программасын карыйсыз салдагы минутларда. Октонышта балалар күпләп хастаханәгә эләккән. Гастроэнтерит дибез инде, ишәк ашказаны һәм ишәкнең ялкынсынуы. Сәбәпләре нидә? Фәрүзә Мәҗитова ачыкларга тырышты. Bütün ildən etnososiologlar Qozanğa jıyıldı. Birinci Sovetler Soyuzu'nda etnososiologik tekşirünüler Tataristan'da başlandı. Нәрсә турында fikir alıştılar? Альбина Асылгараева репортажында. Бүген Казан Кремлендә мәгариф министры Рафис Борхановка карата алып барылган мәгълүмати һөҗүмгә дә тукталдылар. Лилия Галимова әйтүенчә, чыгышыннан соң министрның сүзләрен гомуми текстан аерып алып, башка мәгънәдә кулланалар. Һәм шуннан гауга китереп чыгаралар. Исегезгә төшерәбез, укытучыларның Чаллыдагы август киңәшмәсендә Рафис Борханов кирәк булганда бер сыйныф җитәкчесе теләсә кайсы әти-әнине тезләндерә ала ди. Бу сүзләр укытучының абруе турында иде. Тик кайбер мәгълүмат чаралары моны мәктәптә туган телне сайлау белән бәйләп бирә. Высказывание об учителе никак не касается... Министрның укытучы турындагы әйтелгән сүзе берничек тә ана теле дәресләрен сайлауга кагылмый. Монда хәзерге җәмгыятьтә мәгалимнең әһәмияте ассызыклана. Ул аеруча белем бирүдә сыйныф җитәкчеләренең ролен искәрткән. Безнең карашка бу махсус эшләнгән мәгълүмати һөҗүм булырга мөмкин. Кайбер масса күләм мәгълүмат чараларына әлеге теманы яктырту өчен акча тәкъдим итүләре дә билгеле. Күпчелек редакциялар моннан әлбәттә баш тарткан. Бүтән кирәкле ярдәм күрсәтелгән, хәлләре уңайланган. Бүген Актанышта 20ләп бала ишәк ялкынсынуы белән хастаханәгә эләгә. Алар район үзәгендәге 2нче мәктәп укучылары. Бу хәлне Сәламәтлек саклау министрлыгы да, район җитәкчелеге дә контрольдә тота. Сәбәбен ачыклау өчен махсус комиссиядә булдырылган тикшерү комитеты җинаять эше дә ача. Хәлне исә Фәрүзә Мәҗитова өйрәнде. Минем кызым ята, ул төнге саат 12дә кичтән уже хәлсезләнеп ширлей башлаган иде инде. Әти-әниләр әйтүенчә, кайсы баланың хәле кичә кич, кайсыларының төнлә начарая. Нәтиҗәдә 20 бала агуланы билгеләре белән Актаныш хастаханәсенә мөрәҗәгать итә. Авырулар бүгенге көндә берсенең дә тормышына куркыныч янамый. Алар теге тулы күләмдә бөтен медицинский помощь алалар. Стабильнелар барсы да. Авырган балаларның барысы да бер мәктәптә укый, бер ашханәдә ашаганнар. Агуланумы бу, әллә вирусмы? Шикле ди мәктәп директоры. 700 баланың 20-се генә зарлана. Монда 1 сентябрьдән туклану системасы үзгәртелә. Мәктәпкә азык-төлекне тендерда җиңгән оешма китерә, ашханәдә пешерәләр. Безгә инде Граф Плюс оешмасы инде. Безнең үзебез ресторан бит, безнең рестораннан төп основа базасы ресторан. Безгә инде продукцияны алар китерәләр. Biz монда үзебез пешерәбез һәм балаларга бирәбез. Шундый форматта без инде хәзер ашаны штырып киләбез. Башладык битерә кирәк. Мәктәпкә тиз арада Роспотребнадзор белгечләре килә. Алар эпидемиологик тикшерү уздыра. Лаборатория тикшерүләре өчен азык-төлектән, кул юу урыннарыннан ашханадан анализлар алынды. Килеп чыккан хәлнең сәбәбен ачыклау өчен тикшерү бара. Кемнең җавапсызлыгы аркасында мондый хәл килеп чыга? Моны хәзер прокуратурада тикшерә. Хәлнең нәрсәдән килеп чыгуын бар тик лаборатор тикшерүләр нәтиҗәсендә булачак. Шулай ук тикшерү органнары да бу факт буенча материаллар җыя башладылар. Татарстанның тикшерү комитеты бу хәл буенча җинаять эше кузгаткан. По данному факту следственными органами Следственного комитета Российской Федерации. Әлеге факт буенча җинаять эше ачты, куркынычсызлык кагыйдәләрен исәпкә алмыйча хезмәт күрсәтү маддәсе буенча тикшерәбез. Актанышта бүген гадәттән тыш хәлләр комиссиясының утырышы үтә. Районда әйтүләренчә, моның гастроэнтерит булуы ихтимал. Анализларның нәтиҗәсе иртәгә билгеле булачак. Хәзер Актанышта барлык мәгариф учреждениялары катгый тикшереләчәк. Фәрүзә Мәҗитова, Илшат Аюпов, Анна Городнова, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Тиздән кулланылыштагы толерантлык сүзе төшеп калып, аны милләтара татулык дигәне алыштырырга мөмкин. Этномәдәни өлкәдәге үзгәрешләр турында бүген Россия этносоциологлары Казанга җыелып сөйләште. Белгечләр моннан 50 ел электә Татарстан белән кызыксынган, бүген дә бездәге вазгыятьне бик теләп өйрәнәләр. Аларны монда нәрсә җәлеп итү турында Альбина Асылгараева.
Татарстаннан башланган тикшерү соңрак башкаларына да нигез итеп алына. Нәтиҗәләреннән төрле ил социологлары әле бүген дә файдалана. Ул вакытта ТССР очраклыгына сайланмый. Бұл вакытта Татарстанның икътисади һәм милли күрсәткечләре уртача Советлар Союзы күрсәткечләре белән туры киләдер. Шуның өчен Мәскәү галимнәре ул тикшерүләрне Татарстанда уздырмакчы булдылар. Татарстан 50 ел элек кенә түгел, бүген дә галимнәрне кызыксындыра. Бигрәк тә милли мәсьәләләрне уңай чишү үрнәге буларак. А сейчас Татарстан представляет регион, который является как бы моделью. Бүген Татарстан инновацияләрне куллану буенча үрнәк күрсәтә, шуңа күрә без сәяси, социологик, мәдәни өйрәнүләрне монда уздырабыз һәм аларга нык игътибар бирәбез. Бүген республика үзе дә социологик тикшеренүләр алып бара. Бездә 173 милләт яши. Аларның тормыш рәвеше, көн күреше халәте өйрәнелә. В частности, мы изучаем в квартальном режиме. Без монда өйрәнүләрне елга бер тапкыр да 3 айга бер дә уздырып торабыз. Республикада милләтләрнең ничек яшәвен, аларның кайфын белеп тору безнең өчен бик мөһим. Мондый конференция Казанда беренче тапкыр гына үткәрелми. Бүген бирегә әйдәп баручы эксперт этносоциологлар җыелды. Сөйләшергә яңа темалар да бар. Мигрантларга мөнәсәбәт, авыл шәһәрләрдә этномәдәни үзгәрешләр, Россия күләм интернет шаукымы. Очень интересные различные ключевые моменты. Виртуаль төркемнәрдә татар яшьләре еш кына рус телендә языша. Бу республикада яшәмәүчеләргә кагыла. Димәк, Татарстаннан читтә без телне югалтабыз. Бүген этносоциология фәнендә яңа терминнар да барлыкка килә. Толерантлык сүзе төшеп кала ди белгечләр, аны милләт-ара татулык алмаштыра. Бүген конференциядә күтәрелгән сораулар, мәсьәләләр игътибарсыз калмаячак, алар милли сәясәт өлкәсендә дәүләт стратегиясенә кертелергә мөмкин. Альбина Сулгареева, Әмир Залюшев, Яңа гасыр каналы. Әдиптен туган көненә яңа фактлар бүген Казанда Гаяз Исхакыйның тууына 140 ел тулуыны билгеләп уздылар. Галимнәр Фәннәр академиясенә җыелдылар. Германия, Төркия, Азербайҗан һәм Америкадан. Татар классигы, публицист Гаяз Исхакый бу илләрдә һәм Франция, Польшада нинди әдәби мирас калдырган? Тулырак Рази Гыймаев. Татар халкыны бу байрам мөнәсәбәтендә тәбрик итәм. Сәлам һәм тәбрикләүләр белән бергә Азербайҗан вәкиле Гаяз Исхакыйга карата үз халкының олы хөрмәт хисендә Казанга алып килгән. Халыкның азатлыгы өчен көрәшүче татар зыялысы җирле Мәмәт Әмин Рәсүлзаданы да илһамландырып тора. Demokratik Respublikanın qurucusu Məmməd Əmin Rəsulzadə, Əli bəy Hüseynzadə, Əhməd Cavad kimi Azərbaycan xalqının da böyük qəhrəman oğlanları fəaliyyət göstəriblər, müstəqillik uğrunda fəaliyyət göstəriblər. Türkçülük fikirləri də bik mühim. Исхакый да Төркиядә билим һәм тарих, тел институтларын төзүдә, хәтта җирле җумһурият формалашуда үзеннән өлеш керткәннәр. Китаплары бүген дә мәгарифтә кулланыла. Xucakov'un Kazan Hanlığı tarihi kitabını tərcümə etdi. Bəlkə Türkiyədə birinci kitabı Kazan Tatarları turunda. Халыкара җыенда яңгыраган фактлар залда яңгырап кына калмый. Традиция буенча Әдиптең туган көнне яңа басма материалларда дөнья күрде, аларның иң яңалары әлеге киштәдә. Менә монысы иң саллысы. Бүгенге барлык чыгышларда биредә урын алган. Исәп буенча бу китап инде 5-нчесе. Дәвамлы булачагында шик юк, һәммә фактлар тикшерелергә тиеш диләр. Күп кенә мәсьәләләрдә конкрет раслау юлы белән бармыйлар, бәлки ачык калдыралар. Пленар утырыштан соң катнашучылар эшне 3 секциядә дәвам итте. Ради Гыймаев, Александр Вольнов, Яңа гасыр каналы. Балык шулпасын яратучыларны бу якшәмбе Зөя утрау шәһәрендә көтәләр. Анда көзге гастрономия фестивале узачак. Утрауның символы корбан балыгы. Җирле халык элегелектән балыкчылык белән шөгыльләнгән, хәзердә чирткәнне көтеп утырга яраталар. Бәйрәмгә килүчеләр тәмле ухадан авыз итеп, аны пешерү серләрен дә белеп китәчәк. Шулай ук популяр коллективларның чыгышы көтелә. Уфадан балалайкада уйнаучы артистлар киләчәк. Алар Александр Пушкинның балыкчы турындагы әкиятен сәхнәләштерәләр. Чыгарылышыбызның гадәттәгечә иң кызыклы спорт яңалыклары белән минем коллегам Илдар Софилин дәвам итә. Илдар, хәерле кич, рәхмәт сезгә. Хәерле кич, Фәнис. Безнең Татарстан сноубордчылары дөнья чемпионатында медальләр яулады, ә КамАЗ-Мастер командасы алдагы ярышларга әзерләнә. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Мы разогнали выгоды на максимум. В марке Nissan на Чуйкова Qashqai и X-Trail со скидкой до 350 тысяч рублей. Звони 4 пятерки 3 единицы. Айдар һәм Алмаз Юнысовлар игезәкләр шоу программасы белән Татарстанда. Сарман, Җәлил, Лениногорск, Минзәлә, Актаныш, Зәй, Менделеев, Алабуга, Яршаллы. Мизерный расход, огромный багажник, увеличенный дорожный просвет. Все это в японском Datsun за 359 тысяч рублей. Марка Datsun 4 пятерки 3 семерки.
Белки, русские сезоны. Скидки на все российские шубы, пальто и куртки. Из России с любовью. Белка, Татарстан 7. Только в сентябре приходи в аквапарк «Ривьера» и получи второй билет в подарок. Мәскәү Каршал! Рифат Зарипов бош калада беренче тапкыр. Сез яраткан җырлар, шәп мәзәкләр. 15 сентябрь Music Hall концерт залы. Татарстанда 6-нчы ел сайын уздырыла торган Ачык Республика телевизион эшләүче эшләрнең «Наше время безнең заман» иҗат фестиваленә старт бирелде. Катнашу шартларын bzzm.ru сайтында белә аласыз. Галыгин квадрат томырны түгелә файда чыгарырга кирәк. Шуңа күрә Эльдорадода кабат сатып алуга бонус яки бар нәрсәгә дә рассрочка. Көчле HP ноутбугы супербәядән 2600 сум картага я булмаса рассрочкага рәсмиләштерегез. Сезне Эльдорадода көтәбез. Кадерле тамашачылар, Камал театры спектакльләргә билетларны өстәмә түләүсез сатып алырга киңәш итә. Театрның рәсми сайтында үзегез теләгән тамашага урыннар сайлагыз һәм банк картасы белән түләгез. www.kamalteatr.ru тиз һәм уңайлы. Тренерның усталыгымы әллә инде команда тырышлыгымы? Гамәлдәге Гагарин кубогы иясе Акбарс хоккейчылары Витязь командасына оттырды. Узган уендагы иң мавыктыргыч мизгелләр алдагы репортажда. Мәскәү өлкәсеннән килгән Витязь командасы казанлылар өчен аерым әһәмияткә ия. Әлеге коллективның баш тренеры хоккей җанатарларына яхшы таныш булган Валерий Белов. Ул элек Акбарста остазлык иткән иде. Кунаклар беренче минутлардан ук тыйнак кына уйнарга җыенмауларын испатлый башлады. Плохое начало. Уенны начар башладык. Булай булырга тиеш түгел иде. Безгә тынычланырга һәм алга таба үз уеныбызны табып хаталанмыйча ярышырга кирәк. Көндәшләрнең баш тренеры Валерий Белов Зиннатулла Билетдинов белән бергә эшләгәнлектән Акбарсларның барлык нечкәлекләрен белә. Дело не во мне, Эш миндә генә түгел, Акбарслар өчен бу гади генә очрашу булмады. Мин Казанда эшләгәндә дә әлеге клубка оттырган чаклар бар иде. Җиңү традициясын саклап калырга тырыштык. Витязь 5-3 исәбе белән җиңү яулады. Иртәгә Акбарслар үз бизендә уйнау сериясын төгәлләй. Безнекеләрнең көндәше Казахстанның Барыс командасы. КамАЗ Мастер командасы Төркменстандагы халыкара раллида катнашачак. Ярышлар 9 сентябрьдә башланып, 15 сентябрьгә кадәр дәвам итә. Анда Чаллы командасыннан Айрат Мәрдиев һәм Дмитрий Сотников экипажлары чыгыш ясарга җыена. Сынау бик җитди булачак. Трассаның гомуми озынлыгы 1158 километр. Хәзер сноубордчылар уңышы турында. Яңа Зеландияда сноуборд буенча яшьләр арасындагы дөнья чемпионаты төгәлләнде. Татарстан кызы Елена Балтаева бронза медаль яулады. Гомуми нәтиҗәләр буенча Россия җыелма командасы 2нче урынга лаек. Төп җиңүче Америка Кушма Штатлары спортчылары. Исегезгә төшәбез, Татарстан данын яклаучы тагын бер кыз Милена Быкова сноуборд буенча дөнья чемпионатында алтын медаль белән бүләкләнгән иде. Милена Быкова өчен бу икенче зур уңыш. 2017 елда ул яшьләр арасында шулай ук дөнья чемпионы булып танылды. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы. Сыйфатлы һәм арзан шкаф күп әйтелисезме? Данил Мастер менә чаңга ашырыр. Сентябрь айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Данил Мастер, Казанова, Станюрам 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк чыгышта. Бөгелмә баулы азнакайда булытлы 20 градус җыла. Төньяк чыгышта Түбәнкә Мактаныш Алабугада кояшлы булачак 21 градус. Төньякта Минзәлә, Әгерҗе Менделеевский Далмашны чамлыклы һава 21 градуска кадәр җылы булачак. Төньяк батышта Орша, Кукмара Балтачта үзе чамлыклы һава көтелә. Явым-төшемнәр булмый. Температура 21 градус. Болгар Бош Үпрәледә кояшлы һәм явым-төшемсез 23 градус җылы. Үзәктә Чиста Нурлат Аксубайда кояшлы булачак, явым-төшемнәр көтелми. 22 градуска кадәр җылы көтелә. Алда көннәрдә төнлә шулай ук суык, ә көндез җылы булачак. Явым-төшемнәр ихтималы аз. Сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмат. Тапшырыны иганәчесе Фармте клиникасы. Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз Европа стандартлары буенча аденома белән простатитны дәвалау. Казандагы телефон 292 66 77. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77.
Башкалабыз Казанда кояшлы, явым төшемнәр булмый. 21 градустан 23 градуска кадәр җыла. Төньяктан талган җил атмосфера басымы тергемеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чадымлылыгы 53%. Магнит долкыны көтелә, сәламәтлегегезгә игътибарлы булыгыз. Әлегә менә шулар сезнең һава торышы белән Альбина Шхапов таныштырды. Алда көннәрегез яхшы һәм күңелле үтсен, сау булыгыз.